күйеуге шығарға тәқдим жасадылар. Аллаға шүкір қызым. Тез арада тамадаға шолтыратық. Теге Сүбереше топағыны хатırlайсың мы? Yok. Eyde Татар Продакшн егетлерін шақырабыз. Заманча, креатив туйлар. Татар Продакшн Казанда. Телефон 250 111 8. Сәлем дуслар! Сәлем ТМ-ТВ яратучы кешеләр! Сәлем Түбән-Кама, Алабуга, Нурлат, Шаллы, Казан һәм Минзәлә! Һәм иң зур сәлем Әлмәт шәһәренә. Нишләп алай? Чөнки анда нефть. Нефткә хәзер ярдәм кирәк. Сәлем авылда үгезләр, бәрәннәр, тавыклар, үрдәкләр үстерә торган кешеләр, эшми торган егетләр, сәлем! Сәлем татарча аңлый, ләкин сөйләшә алмый торган татарлар. Уятсызлар, сәлем! Кытыртма кешеләрне. Нәрсәсе барсың аның? Алар бит барыбер берни дә әйтә алмаячак. Сәлем, безнең тапшыруда мәгънә эзли торган кешеләр. Безнең тапшыруда мәгънә юк. Юк. Юлларыма каршы чыкма юк. Юк. Кулларымнан ялгыш тотма тик син. Мәгънә эзләмә дустым. Безнең тапшыруда мәгънә юк. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Акылыгызны сүндерегез дә. Рәхәтләнеп карагыз. 1, 2, 3, шупшат, киттек. 5-нче урын. Гөлназ Солтанова. Сага. Ну. Сагыну. Сагыну? Сагыну. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген бездә кунакта. Туктале, бу кем? Гөлназ Сафаровны беләм, Булат Байрамовны, Әбрих Абриевны беләм, Айвазны. Бу бит Ойвазның әнисе. Ничек инде? Син Ойвазны белмисең мәллә? Ул бит монда бөтен Арчаны әкренләп күчерә. Башта Ленар Гилязовны чакырды, аннарсын әнисен. Барсмеди ишек алдында этне күрдеңме? Әйе. Ойвазның эте. Әнә, күрдеңме? Әбисе дә күчергә маташа. Бәхет эзлим дөнья күрәм диеп, китсәм дә мин туган ягымнан. Руслан, мин аңламыйм. Нишләп бөтен татар клипларында реклама кертергә тырышалар? Бу бит дөрес түгел, әллә ничек? Без бит һәрбер пишмакта Татар Продакшн дип кычкырмыйбыз. Туйлар, корпоративлар алып барабыз дип. Шатыратыгыз 250, 11, 18. Без бит алай эшләмибез. Но без бит андый түгел. Әйдә дәвам итәбез. Кайнап яшем серле калада, әммә төшләремдә ялган аяк, болын буйлап чабам һаманда. Йолдызларга үрелсә дә буйым, тамырларым җиргә бәйләнгән. Күрдеңме? Аның көзгесендә авыл күренә. Авыл үзе Казанда бөкедә тора. Ну, нормально. Нормально. Ничек андый машина техосмотрны үтә? Аңлашылмый. Җанга якын кешеләр белән кайнап яшим серле. Менә бу егетнең роле шәп. Ашады, атта йөрде, актер. Актер ише. Ләремдә ялган аяк, болын буйлап чабам һаманда.
Руслан, а сенің ауылда бәпке сақлағаның бар ма? Сұрап тұрасың әлі. Білесің келсе, менің ауылда әйбәт етіп. Бәпке соқлаған үшін қушаматым Шериф еді. Бәпкелер! Равняйсь! Смирно! Бүгін біз су бойына түшеміз. Команда көрші бәпкелері була. Ләкин біз алардан қорықмайбыз. Чөнки біз білеміз кім мұнда хужа. Қолға бәпкелер! Ой, қорғалар қошабыз. Туған үйім нешік рәхәт миңа. Тағын бір вақиға бар менің сыйырлар турында. Жетер, Руслан. Шериф. Білсем дә сиңа қайтқаш мин ғапыға дип алам. Кім булсам да қая йөрсәм дә жанға Әнә бит жүнле юл. Неге біз гіл секретмәләрден барабыз? Яқшы, шәп. тірілік қалада. Әммә түшләремдә ялан аяк. Ну, абзый, молодец. Утынны шәп яра. Ә білесің ми ничек мин утынны ярам? Керек түгел, Руслан. Жетер. Білмейм. Шабам хаманда. Нишләп біз бұл клипта Гүлназ Солтанова турында бір сөз де әйтмәдік? Чөнки ул шундый матур, сөйкемле, шундый матур киенә, аның өстеннән көләсе дә килми. Ә нәрсә килә? 4-нче урын Гөлназ Камардинова. Сөймәсәң, килеп йөрмә. Алло, Гөлназ, сәлам, мин бүген киләм. Сөясыңмы? Юк, мин эштән соң ардым. Алиса килеп йөрмә. Күрдеңме? Китаплар белән йөриләр. Бу заманча хәрәкәт, бук кроссинг дип атала. Ничек? Бук кроссинг. Бук кроссинг? Әйе, бук кроссинг. Менә урамда берәр скамейкада китапны калдырасың унутып, әйме? Ә икенче белгән кеше аны килеп ала. Бук кроссинг. Бук кроссинг. Менә замана дуслары, Рамил әле генә татар телевидениесеннән 5 тапкыр бук сүзен әйтте. Ә ул китап. Руслан, мин бит пародист, син белә идеңме? Юк. Хәзер Гөлназ Камардиновны күрсәтәм. Кара. Ара-тирә күренәсең, югаласың озакка. Ара-тирә күренәсең, югаласың озакка. Ушаганмы? Гел үзе. Ирексездән көтәм сине, белмим нәрсә уйларга. Хисләрем чын булса гына, гашыйк син үзеңә. Гашыйк син үзеңә. Рамил зинхар өчен җитте. Яратсаң яратам диген, яратсаң яратам диген, сөймәсәң килеп йөрмә. Хисләрем чын булса гына, гашыйк син үзеңә. Яратсаң яратам диген, яратсаң яратам диген, сөймәсәң килеп йөрмә. Күрдеңме? Ул әле генә егеткә чәчәк бүләк итте. Ә бу ничек атала? Нинди кроссинг? Син миңа гади татар егетенә аңлат. Бу ничек атала? Кызлар күңле без түгел бит, әри бер назлы сүздән. Болай яшәү мөмкинме соң, коткар билгесезлектән. Менә, күрдеңме? Чәчәкне кызга бүләк итте. Бигрәк озак уйлады. Яратсаң яратам диген, яратсаң яратам диген, сөймәсәң килеп йөрмә. Хисләрем чын булса гына,
егет башта бүтән кызларга һәм егетләргә роза өләште, әйме? Аннан соң алар бергәләп бу кызга аларны бүләк иттеләр. Бу тагын бер заманча хәрәкәт, флешмоб дип атала. Җитте инде сиңа буккроссинг, флешмоб. Тагын нәрсә беләсең? Алдан әйтеп куй. Yaratsan yaratan bir gün yaratsan yaratan bir gün sevmezsen gelip yerime Hislerim şirin bulsa gına О. Теге ни? Мин заманча егет. Yaratan bir gün sevmezsen gelip yerime Исәнмесез? Сержант Гизатуллин. Гизатуллин? Нәк шулай? Хоккей сыман. 10 ел элек Акбарста уйнайды Илнур Гизатуллин. Ну, вообще-то ул мин. Хоккей уйнап гомер буе яшәп булмый ул. Ну, ярар, минем турында түгел. Сез ханым монда нәрсә басып торасыз? Кешеләрне бинокльгә карап, а? Ара тире күренәсең, югаласың озакка. Әйткәннәр иде миңа, берәү качкан. Бу оператор сезнекеме? Азат каш! Качырмын мин сиңа, кил монда, малай. Өченче урын Лилияна Ирназарова. Ничек? Ирназарова. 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 Динозавр. Динозавр. Ике динозавр сөйләшә. Син кичә топ клип карадыңмы? Әлбәттә карадым. Анда Лилияна Ирназарова булды. Безнекеләр һаман шунда. Руслан, динозаврлар турында арттырып җибәрдек бугай. Шулай бугай. Bari dünyanın nazın Qayaş dolu yazın Əti barı Sinədə toyaman Usıb bitsəm də min Нинди варенье ашы икән ул? Белмим. А син нинди варенье яратасың? Шие вареньесын. Тешлеме, юкмы? Мөһим түгел, иң мөһиме шие. Ә син? Кура җиләге. Безнең ындыр артында шундый күп кура җиләге үсә иде. Без аны җыеп әйме, әби варенье кайната иде. Әйдә чәй эчәбез. Әйдә киттек сен. Usıb bitsəm də min Sinin qoşağında Bala şaqqa qaytqan bulaman Dayanır dayıdırır Qaldı jilikəm barın Durmuşunda Күрдеңме бу моментны? Беләсеңме нәрсә турында алар сөйләшәләр? Кызым, беренчедән сакалыңны кыр, яме? Икенчедән, кичә көндәлегеңне карадым. Физкультурадан 2 алгансың. Шуңа күрә бүген мәктәпкә җәяү барасың. Мәктәп тигендә. Давай, пока. barın Durmuşunda hər şaq sizəmən Ötəgən yıllar əti Qalğan yoxşılığın Qaytarasın sinə biləmən Qaynar yürəgəngdən Şıqqan qulu jılası Küpələr üçün yaşa aşqaşı Oğlu canlı tabip Kişilikli kişi Uyatuşu ümit şadı qısın Dayanır dayıdırır Qaldı jilikəm barın Durmuşunda hər şaq sizəmən
Бу кешенең клип буе битен күрсәтмиләр. Менә монда. Монда да. Менә монда да. Әйе, кем икән ул? Без нәрсә беләбез аның турында? Ул врач, ул мыеклы, аның күзлеге бар. Күрдегезме? Аны тагын күрсәтмәделәр. Беләсеңме, кем ул? Кем? Беләсеңме, кем ул? Ул Салават! Салават! Нургалиш! Салават Нургалиш! Салават Нургалиш! Шамхай! Шамхай! Салават Нургалиш, Шамхай! Yürek aksakalının akıl iyelerin alıştırar seninki neşeler bastırganın için bizini büyük yolga eytem etti bugün rahmetler dayanır daydırak katı jilken barar durmuşumda her şahsi zaman öteken yıllar etti kalgan yaxşılığın qaytarasın sina bilemem qaytarasın sina bilemem. Ура! Күрсәттеләр! Менә таныш булыгыз, Салават Нургалиш, Шамхай! Икенче урын. Ике егет. Диджей Радик һәм Рустам, тавышын күбрәк ачып куй. Күрдеңме? Диджей Радик бара, күзлеген сала, һәм ниндер магазинга, кафешка кіріп китте. Паң-паң. Ну, Әйдә, дәвам итәбез. Рамил, клипның башында мәзәк булырга тиешлеген мин аңлыйм. Тик ул мәзәк булгач кызыклы булырга тиеш. Бе, кызык булды бит. Диджей Радик бара, күзлеген сала, кафешка кірә. Әйдә, дәвам итәбез. Тавышын күбрәк ачып күрәти ондан минем җырым сиңа бүләк. Мин сиңа яхшы кәеф телим, минем барлык сүзләрем булсын терәк. Кара, диджей Радик печенье ясый. Тәмле көрәшкә әзерләнә бугай. Уйламаганда язмышым синнән көлсә, тавышымны син ишетерсең йөрәктән, йөрәгемне җылытыр минем җылы сүзләр. Тавышын күбрәк ачып күрәти ондан минем җырым сиңа бүләк. Нишләп алар бөтенесе дә кинәт бии башладылар? Әнә бит, алар печенье ашыйлар. Димәк, диджей Радикта биетә торган печенье бар. Минем җырым, ә син тик барып елмаеп. Таптым. Нәрсә ул? Теге печенье. О, каян алдың син аны? Булат Байрамов аша. Ишеткән идем мин, Булат Байрамов аша бөтен әйбер аларга була. Әйдә, ашыйбыз. Минем җырым сиңа, минем җырым синең язмышың гөл аппак кәгазь бите. Күрдеңме, ничек ул тора? Йылан сыман. Динозавр сыман. Әйдә, динозавр. Юк. Әйдә. Каләм төсләрен
Saylarga seni yürekler Aytınlamalım Yavuz söz ekenlerin Yılmayıp yaşa ele Duyup durmuş yandan Tavşan kübrak aşıp kurati Ondan minem jürem Sina bülek Min sina yakşı keyiftelim Minim barmı sözlerim Min anladım. Bu kızga pişenye jitmedi. Ondan minem jürem Esin tek barem Yılmayıp yaşa hem ulaşlı bulur Senin yolların Şın yolların Minem jürem Sina Minem jürem Oh, hazır min anladım nige bu jırda Rüstem kerek. Tavşan kübrak aşıp kurati Ondan minem jürem Sina bülek Min sina yakşı keyiftelim Minim barmı sözlerim Bulsun terek Tavşan kübrak aşıp kurati Ondan minem jürem Esin tek barem Yılmayıp yaşa hem ulaşlı bulur Senin yolların Şın yolların Qora, bu kız da aşadı. Aha. Bu pişenye uzoq tutmuyor, değil mi? Aha. Haydi Bulatqa şoltiratabız. Haydi. Birinchi o'rin Landish Nigmatjanova. Muhabbat ko'zlarında. Ko'rdingmi? Landish deb tavda yozildi. Kim yozgan mikan onu? Albatta Farid obay. Mana Farid abi молодец. Qo'rqmisha tog'a minib, shukish bilan Landish ismin o'yib yozgan. Mana bu muhabbat. Ruslan, yengi shukish. Photoshop 5 sekundda yasagan ulani. 5 sekund. Ne shunday muhabbat? 5 sekund. Sayri bezim matur bakşada Sayrilar ağlar kaderim Saf mekabet turunda Mekabet Kuzinde Mekabet Var eyken sözünde To'xta, Ali, nega bunda pochta yashiklari? Qo'y birlari qora, qo'y birlari oq. Ruslan, bu bitta Amerika. Qoralar ham oqlar ayrim. Mekabet Kuzinde Nasa bo'ldi Ruslan? Ramil, qarali, mening ko'zimga narsadir kirdi. Oh, ishonmassin. Anda muhabbat, Ko'zimda muhabbat. chiqarali Ramila. Berbere bezni anlayız Susuz kuzlarga qarab Sinem minim sıman Ömrüm buye Ya yaratan Kuzingni Ko'rdingmi? Landish Nigmatjanova Yulduzlar aleyasidan bora. Anda Landish Nigmatjanova yulduzi bormikan? Albatta bor Ruslan. Qaydan? Farid Taishev yasab qo'ygan. Photoshop. O, Landish Nigmatjanova Salavat Minixanovning kostyumin kiygan. Siylama endi. A shortiga. Ну, Salavat Minixanov ol sayir kishi. Şul kadar anlayım kuşlarını Yaratan Kuzingni Yaratan Var eyken sözünde Yaratan Kuzingni Yaratan Var eyken sözünde Yaratan
Көрдіңме? Америкада Ландыш Нигмаджанова белән фотоға төшәләр. Oh, hello, Bobby. Hello, Johnny. How are you, Oh, brother? how are you? Oh my God, Bobby! It's Landish Nigmajanova! Nigmajanova! Oh my God! Oh my Beautiful God! girl! Landish, hello! Моның белән безнең тапшыру тамам. Безнең теләгебез гади. Карагыз, көлегез, лайклар куегыз, комментарийлар языгыз һәм 2нче елга без татар җырын алып барачакбыз. Безнең тапшыруның спонсоры Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Креатив заманча туйлар 250-11-18. Бүген сезнең белән бергә клипларны Руслан Харисов Һәм Рамил Агдеев чүпләделәр. киләсе очрашуларга кадәр. Бай-бай! Папушки!